Izlerine sonsuz kök yoldozu sıygan, zor talantın özüni bilen birge tuğan. Milletinin yokta yoldozu sin, var bulmaşan kıran nurdan tutaş. Çaya tatar kızı sekip jamal, kıyaş bulup balkıysın sin tutaş. Allah'ın yaratkan bir zatı bulup, ferişteler seni dinler kürdüm iken. Uymak kına şenin bigrek kilişli, şu kayların kimler kulu ürdüm iken. Milletinin yokta yoldozu sin, var bulmaşan kıran nurdan tutaş. Çaya tatar kızı sekip jamal, kıyaş bulup balkıysın sin tutaş. Köşlü ruhla buldun sahneni kesisin, nur küperin sıklandıra subhanallah. Şol küperden nurlap zurlap yaşbağınlar, izlerine basıp kile söküp jamal. Milletinin yokta yoldozu sin, var bulmaşan kıran nurdan tutaş. Çaya tatar kızı sekip jamal, kıyaş bulup balkıysın sin tutaş. Milletinin yokta yoldozu sin, var bulmaşan kıran nurdan tutaş. Çaya tatar kızı sekip jamal, kıyaş bulup balkıysın sin tutaş. Çaya tatar kızı sekip jamal, kıyaş bulup balkıysın sin tutaş. Kıyaş bulup balkıysın sin Selam kildi bizge, Bray merkezinden, tanıp, şovlap akkan urundan. Büyük İslam muallimi, feminist, Zakir Kadiri babamız былай дейді. Хатын қыз мәселесі шул қадар mühim. Hem тұрмышыбыз аларға шул қадар нық бәйләнгәндір ки, біз dünyada ирләр, хатын қызларыбыз арқасында ғына яшый алабыз, дейді. Hem ул үзенең хатын қыз мәселесі китабын менә шундый сүзләр белән бетерде. Яшасын булдыклы һәм бик олуг истигъдатлы, латиф, мөселман хатын кызлары, дейді. Әйе, біз барбыз да әниләребездән. Ләкин белегез ки, сез дә бездән. Тилерткән, бәхетле иткән, сөюемдә яндырган, һәр күзәнәкне иҗади куәтләндергән, ил алдында кызармаслык эшләргә дәртләндергән әниләргә итагать итәм. Мәдхия язам, данлыйм, хатын кызның тик шундыйын шын хатын кыз дип таныйм. Газизләрем, бүген шул кадәр шатлык,
шул кадәр шәрәф, куаныштыр ки, арабызда бу улуг бәйрәмдә Ихлас мәчетебезнең еллар дәвамында юлын яктырткан, аның асас һәм кырылышына хәйр фатихасын бирүче милләт анабыз Рәшидә Искәндәровна бүген арабызда Солтанова. Хош килдегез, бурайлар, хош килдегез, Рәшидә Искәндәровна. Бүген бер яз башында сөйләшик әле, гөрләшик. Бәлки, вәгъдәләр дә куешырбыз. Ни дисәк тә, улуг ватаныбыз Русияда, җәннәт кебек мәмләкәтебез Башкортстанда, безләрнең бәхет кояшыбыз, җиһан кочагында именлек йолдызыбыз балкысын. Туган туфрагыбыз Башкортстанның җирен үбеп, дидек дугалар гәүһәри һәм даһи булсын дип сәнәләр җәүһәри. Хәерле сәгатьтә һәммәгезнең йөрәкләрегезгә дәрт, калпләрегезгә куәт телим. Бүгенге кичәбез сезләрнең йөрәкләрегезгә җәүһәрле мөхәббәт тәкъдир әйләсен. Бүген Ихлас мәсетендә шул тиклем матур сара үтә. Был Ихласта ул насар саралар булганы юк әлбиттә. Но менә бурайдың килүе, бурай хатын-кызларның килүе, но бигрәк тә күңелгә менә май булып төшәтеп әйтермен мин. Чөнки бурай районында шундай илһамлы, шундай данлыклы хатындар яшәй. Улар шигырьләр язалар, улар иген сәсәләр, улар депутаттар. Бурайдан сыккан хатындар бында Өфелән ким генә булып инде югары эшләрдә эшләмәйдәр. Өчен бурай халкынан уңган халык юк дип әйтермен мин. Бүгенге инде менә ансамбль нисек итеп йырлаудары, уларның бит инде улар уның күңелдәре йырлай. Ул менә алар тыңлаһаң бүтән танып бурай бүтән күз алдына килеп баса. Инде бана бурай хатын-кызларның җитәкчесе Миләүшә. Ул үзе депутат, үзе уңган хатын, шул тиклем эшлекле. Һәм уга охшаш башка районның хатын-кызлары ла бүген
Балалар табалар матур итеп, тәрбиялейдер, укыталар уларды. Шуның өчен бына бүген яз бына дигәндә яз шытып кына сыгып бара. Коштар хайрай башлаган гына моментта ошо бурайдардың килеп Өфөгә туры шундай матур хулыш бирүе минеңчә бик матур күренеш. Рәхим итегез бурай хатын-кызлары. Исәннәрмесез, хөрмәтле безнең җырның сөюче, кадерле, якын дусларыбыз. Менә бүген зур бәйрәм, әниләр бәйрәме, чын мәгънәсендә әниләр бәйрәме. Чөнки әниләребезгә күпме генә рәхмәтләр әйтсәк тә, күпме генә рәхмәтләр юлласак та, ул аз булыр. Чөнки безне якты дөньяга китереп тә, тәрбияләп карап үстерүдә безнең әниләребездән тора. Әниләребез әйтәләр бит әле менә, кош оясында нинди булса, очкач та шул ук булачак. Без әниләребездән үрнәк алып, аларның тәрбиясен алып, һәм алардан алган шушы бүтән багажны без инде соңыннан кулланабыз. Шул ук менә булсын дөнья көтү. Алар безгә ничек дөнья көтәргә өйрәтәләр. Теге ничек тәрбияләгәннәр, без әле шулай яшибез. Аларга мең рәхмәт яусын шушының өчен. Безнең әниләребез исән сау булсыннар. Без аларга шушы тәрбияләрен алган, тәрбияләрен тормышта кулланып, балаларыбызга да шушы тәрбияне бирик. Бәхетле булсыннар әниләребез, исәннәре исән сау булсыннар, озын гомерле булсыннар. Мин әнкәйгә дә исәнлек телим. Озын гомерле булан ки, тигез яшәгез әткәй белән. Минем әткәй белән әнкәй ис китмәле кешеләр. Шуңа аларга тигез, бәхетле, тыныч гомер телим. Таңын арыңын ничек атырасың, юк
yanında enkey kızlarım bizini sağınıp üz aldığına üzün gilisin eder dişek jırlarım bizini sağınıp üz aldığına üzün gilisin eder dişek jırlarım İzgetilek hayır Fatiha'nı Gümürlükке aldım tünelge Bişik jırın muğnarına salıp Jır bağışlayayım enkey yüzüne Yaktırdın ya bizge güle gittin Sinde yaralığan bit canı kayım Hıday sina isenlikler birsin uzun ömür birsin enkeyim Hıday sina isenlikler birsin uzun ömür birsin enkeyim uzun ömür birsin enkeyim Bugün biz İhlas Mescidine bik dertlenip kildik. Onalarının, ıcmaq onalarının, cennet onalarının oyak astında degenler biz şuna bağışladık bugünkü uçraşuunu, söyleşuunu. Ol bik жылы үtті. Bizni şakırgan için İhlas Mescidine, mescid yetekçilerge, Muhammed Hazretke, Sahip Cemal Uyuşması'nın Respublika yetekçisi Dina Mirzaqayevaga, Dina Hanım'a hem Müslümeler jıyılgan bugün seminarga onların barısına da İhlas'tığına butırganlar için, bizge жылы qarışları için rahmetimizni bildiremiz. Fırsattan faydalanıp, xатын kızlarımız hem onalar turunda bir iki güne şiirimni okutam. Ki söyleymin, tabam bala, min ona, dua bala, min ona, ölüm bilen tartışta can yarala, ak yol kürem dövrlerge barası, Gelecekке beyli minin orası, bişigimde sabıyım var, onamın, jir şarın Allah yardımı bilen min eğlendirip duramın. Hatın kız, güçsüz zat, üşsüz zat, balasın imizip uturap pişmakta. Şöyle de buylilar kışakta, sabıyı kışakta, kuzdurli uşakta. Көңіл көзі біле як-якқа қарасаң, шул шақта көрерсің, әне ол, ана ол. Желкеге қыштырып дүнияны, алып кіріп бара ол, пышмақтан ұжмаққа.
Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһ Тәгаләнең һәрбер көне үзебезнең зур бәйрәм ул, безнең мөселманнар өчен. Менә тагы да бер бәйрәм, җома көнне безнең балкышыбыз балкып, безгә ниндер матурлык, канатлар куя торган тапшыруыбыз бар. Әлхәмдүлилләh. Менә шул уңайдан мин ана буларак безнең бит инде ашкынып, канатларын җәйп язлар килә. Язларга безнең олы җиребезгә аналар белән тиңниләр. Һәм язларны да тиңләр идем. Парлап кошларыбыз кайта. Һәм менә безнең халыклар җирләрен, суларын яраткан өчен кош оялары ясап илгәннәр, сыерчыклар парлап кайтсын. Һәрберсе дә ички күңелләре белән чын күңелдән телиләр, парлап кайткан кошларның бәпешләре булсын. Дөньяда ишә матурланыр. Күрәсез бит, быел бик тә матур булды, без кар шундый бай булдык. Аллага шөкер, бакчаларыбызда, чишмәләребезгә сулар кайтырды мен. Былтыр ни өчендер безнең күлләребездә сулар азайганы, быел менә сулар күп булыр дип өмет итик. Менә тагы да безнең мәчетебездә бик зур бәйрәм үтә. Бу бәйрәм Сахибҗамал бәйрәме, хатын-кызлар бәйрәме. Һәм ни өчендер бу бәйрәм туры килә безнең Габдулла Тукайыбызның туган көненә. Яз. Әле бик матур итеп аның турында хәтерләү һәм аның җырлары, туган теле һәм аналарны зурлау булды. Минем бар теләгем шул, үзебезнең балкышыбызда балкып, шуны караган ниләргә йөрәкләрендә, аналарыбызның йөрәкләренә җылылык килеп, рухлар чәчелеп, тагы да без яхшы аналар булыйк. Балаларыбыз ятим булмасын, бирсен Ходаем. Теләгән теләкләребез, намазларыбыз кабул булсын иде. Шуны бик тә үтенеп сорыйм, аналар, сез балаларыгызны ятим итмәгез. Кошлар да балаларын ятим итмәй, әлхәмдүлилләh. Менә безнең тиздән Алла бирсә зур бәйрәмебез була. Ихласыбызга 20 яшь тула. Не бу зур бәйрәм түгелме? Безнең өчен бәйрәм, мусулманнар өчен бәйрәм. Күпме андагы безнең аналарыбыз, егетләребез, кызларыбыз намазга басты, намазга бастылар. Әлхәмдүлилләh, бу зур куаныч һәм зур бәйрәм. Бәйрәмебезне зур итеп үткәреп, көннән көн тагы менә шыгрым тулы безнең бәйрәмебездә, җома көн бәйрәмнәребездә халыклар намазга килә. Бары аларның теләкләре дөньяда үзләренең уканнылары кабул булсын, һәм теләкләр дөньялар имин булсын, җирләребез, күкләребез исән булсын, һәм яз белән сезне кошларыбыз парлап кайтсын. Амин. Бәйрәмегез котлы булсын, тормышларыгыз мул булсын, күңел шатлык белән тулсын, ял кишегез гөрләп торсын. Картаябыз димик әле, мөнәҗәтләр көйлик әле. Картаябыз димик әле, мөнәҗәтләр көйлик әле. Ашыкмагыз картаерга, йөрәккә йөгез тынмасын, сагынып килдек ераклардан, карты вә яше тыңласын. Картаябыз димик әле, мөнәҗәтләр көйлик әле. Картаябыз димик әле, мөнәҗәтләр көйлик әле. Сезләргә бүләкләр өчен гөлләр чәчтек бакчабызга, кояш гомерләре бирсен, бер Ходаем барчабызга. Картаябыз димик әле, мөнәҗәтләр көйлик әле. Картаябыз димик әле, мөнәҗәтләр көйлик әле. Картлык шатлык түгел диеп, гел елмаеп йөрик әле, сагыш моңнарны таратып, елмаешык көлик әле. Картаябыз димик әле,
Münəşətlər kiligəli, Ortayabız dimigəli, Münəşətlər kiligəli. Rabbim rəhmətli bulsun, bu öylər nur bilən tulsun, bu məclisni qurğanlarga sigiz cənnət nasib bulsun. Ortayabız dimigəli, Münəşətlər kiligəli, Ortayabız dimigəli, Münəşətlər kiligəli. Ғəməlim bulmasın riyə, sözlərim bulmasın küfür. İslam dinində yaşayırıq, elhamdülillahi şükür. İslam dinində yaşayırıq, elhamdülillahi şükür. İslam dinində yaşayırıq, elhamdülillahi şükür. Бүген Уфа шәһәренең Ихлас мәчетендә бурайлылар оештырган искитмәле тәрбияви музыкаль чара үтә. Анам күңелем кояшы дип атала ул. Анам күңелем кояшы дип 1000 тапкырлар кабатласак та аз булыр. Чөнки һәркемнең дә күңеле җиһанында бер генә кояш, ул ана. Бүгенге чарада бурайлылар музыкаль күчтәнәчләрдә бик молдан алып килгәннәр. Ләкин аларның тәрбияви чара буларак оештырылуы бик тә мөһим. Бүгенге көндә безнең аналарыбызның төрлесе бар. Бу хакта Башкортстан хатын-кызлар шурасы рәисе Рәшидә Искәндәр кызы да сөйләп китте. Чыннан да безнең аналар арасында шишелмәгән мәсьәләләр дә бар. Шушы мәсьәләләрне дә күтәрде бүген безнең гүзәл затларыбыз. Һәм үзләренең гүзәл генә түгел, бик акыллы, төпле акыллы булуларын һәм җәмгыятьтә үзләренең ил карабын ирләр тотса да, алар шушы карабка юнәлеш бирердәй маяк булуларын исбатладылар. Шушы нәүбәттән минем үземнең анамның анасы Тәгъзимә Исламгали кызын искә төшерәсем килә. Ул гасыр башында туган һәм 4 балалы кешегә кияүгә чыгып, аның шушы үксез ятим балаларына ана буларак гомерен багышлаган. Без аның икенче гаиләсендә туган балалардан туган балалар бу абыйларның кайчандыр ятим булган, үксез булган абыйларның безгә бер яклап кына туган булуында белми үстек. Һәм карт инәмнең дә бүген рухы шатлангандыр дигән өметтәмен мин. Үги аналар булмый, аналар тик бүйек кенә була. Менә шундый тәгълиматларны, шундый изгелекләрне, шундый кай вакытта без унутып та җибәргән асыл фикерләрне искә төшергәннәр өчен бүген республикабызның Сәхип Җамал хатын-кызлар оешмасына, Ихлас мәчетенә һәм бу мәсьәләгә битараф булмаган барлык гүзәл затларга, асыл затларга, Туган тел каналына бик зурдан зур рәхмәтләр барлык аналар исеменнән.
илгәш кунарсың инде шул сөйгәнеңне ятылар алды дисәм җыларсың инде. Ağidilinin parahodu karşı bara ağımığa şu bağırgayım sarğayırsın bu kaderli sağınma bağırgayım sarğayırsın bu kaderli sağınma. Bu dünyada inge kaderli igelerse var diler şul beresi onun yaşlık ömür beresi sıygan yar diler beresi onun yaşlık ömür beresi sıygan yar diler. Sibide çeşim, sibide çeşim, sibide çeşim tarala. Yahut kasal, yasuğa sol, ya koygamından varala. Yahut kasal, yasuğa sol, ya koygamından varala. Uyası jirenin vağımı sıvı vağa yekeni tanıdılar. Utarine barağım eren gele sağa şehmim bilen. Utarine barağım eren gele sağa şehmim bilen. Sanıdığı aşılar
белән